Яшел Мөслим проекты кысаларында җирлегебездәге парк скверларга, урамнарга агач һәм куаклар утырту буенча елның-елында күләмле эш алып барыла. Мөслим авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Рунар Сәхбетдинов сүзләренә караганда, узган ел район үзәгендә 6000гә якын агач куак үсентесе утыртылган булган. Менә һәрбер оешма үзенең кешеләре белән юк агачлары, мотор көлөн дип аталар, шаган агачлары, шулай ук боярышниклар, куаклар һәм крупномерлар утыртырга чыктык. Мәктәпләрдә, организациялар, оешмаларда бөтен кеше безнең белән шул субъектларда задействован. Агач утырту өмәләре ноябрь аена кадәр барыр дип көтелә. Бу эшкә елдагыча оешма, предприятиеләр һәм мәктәп укучылары тартылган. Һаваны чистартыр өчен кирәк безгә агачлар һәм шушы тирәне моторларга тулыландырырга. Алла бирсә, менә шушы агачлар әйбәт кенә үсеп китүен теләп, шундый изге эшләр эшлибез. Biz ağaçlarını, havalarını çistertir için, bağlar bizim turunda, bizim tırışlığımızı bilsin için ırtırtabız. Ак буенда бу җәйдә сафка баскан Тамчы бассейны территориясын яшелләндерүдә катнашучылар күмәк көч белән күләмле эш башкарды ул көнне. Бер үк вакытта район үзәгендәге урамнарга алдагы елларда утыртылган агачларның корганнарын, сынганнарын алыштыруда бара. Мөслим авылы тирәли утыртылган тупыл, шаган агачларына да ревизия үткәрәләр, кирәк урыннарда яңарталар. Мөслимне тузаннан, газлардан сакларга biz topil urunilere ağaçlar oturtkan һәм клен астралисны. Шуларны тулыландырып утырту булачак. Барыбызда ağaçларны саклыйк, карыйк, тәрбиялик. Әлфин Нурманова, Лейсан Әхмәтова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.